Мәскәү Катары. Радик Яруллин давам итә. Каршы алыгыз. Кемнең кул үзенеке, шитләргә күз атмагыз. Атламагыз шында хәтенә, саклагыз мәхәббәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Китсә кайтмас яңадан, яңа яра салмагыз. Йөрәкләрне яндырырлык үкенечкә калмагыз. Атламагыз шында хәтенә, саклагыз мәхәббәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Атламагыз шында хәтенә, саклагыз мәхәббәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Адашырлар язмышларда, үз бәхетен ташласа. Дәва тапмый билмәрсен, бәрсезлек башласа. Атламагыз шында хәтенә, саклагыз мәхәббәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Атламагыз шында хәтенә, саклагыз мәхәббәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Өмергә тыйып яшәгез, сөю дигән ләззәтне. Радик Яруллин. Рәхмәт.
Краснодарская фьюжн-группа «Шурале». Бәйрәм сәхнәсендә Айрат Сафин. Айрат Сафин. Һәм Шүрәле. Айрат Сафин. Знаешь, я хотел попросить у тебя помощи. Мне бабушка из деревни прислала письмо. Написала она мне его, чтобы я мог лучше разобраться на русском языке. И я ничего не могу понять. Сейчас, одну секундочку. Я хочу, чтобы ты мне помогла. Әлбәттә. Әйдә укыйбыз. Нәрсә дип язылган? Смотри, здравствуй, сынок. Это пишет тебе твоя бабушка Луч с родинкой. Я Луч не с понял, родинкой. бабушку зовут у меня Минленур. Все понятно. Мингеленур зовут бабушку. Значит, это Луч с родинкой. Бабушка перевела свое имя. Минг это родинка, Луч это Нор. Понятно. Ну, подожди, это еще не все. А дальше, вот смотри. Так, это. Вот, значит, в последний раз ты приезжал, когда яблони цветы стреляли. Не знаешь, мне даже порой за нее страшно, за бабушку. Соңгы вакытта сен кайтканда алмагачлар чәчәк атадыр дигән әбиең. Когда ты был последний раз? Когда яблони цвели? Ну, да, наверное. Хорошо, поехали дальше. Помоги, значит, вот год назад, значит, с этим разобрались, это вот дальше. Вот это предложение. Ага. Твоя любимая крещенная пестрая курица у соседей яйца снимет. У тебя, Может, бабушка там в деревне чуть-чуть это того. у тебя в деревне есть любимая курочка? Была. Была. И вот ул әбиең былай дип әйткән инде. Так. Синең яраткан чуар тавыгың шухынчы күршеләргә кереп күкәй сала дигән. Ну, бабушка дает. Вот еще одно, смотри.
Вот еще одно. Тут, по-моему, вообще там у них криминалом пахнет. Председателя Галяви выкинули с работы и застрелили. Это ж проще простого. Председатель Галяви'ni ішінен шығарып аттылар дегендір ол. Айтам бит. Ей Марат, бұл да жетті сеңа әбейіңні интектірме былай тұрып, орысша хат яздырып, татарша үйрен, һәм ауылға қайт.